Тантаналы чарада район башлыгы Альберт Хожин районның оешма предприятие коллективлары Әфган сугышы ветераннары катнашты. Менә бу традицияны без дәвам итәчәкбез һичшиксез барыгызга да менә бер-берегезне ташлашмыйча монда менә шулай җыелышып, салкынмы җылымы бер-бер менә шулай итеп җыелышып, хөрмәт итеп инде менә Элмә тактасын ачырга килгәнгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Барыгызга да самое главное исәнлек, саулык телим. Районыбызның 128 егет өлешенә хәрби хезмәтне таулы, ташлы, салкын-тау климатлы Әфганстан Республикасы территориясендә үтәргә туры килә. Ватан өчен нинди генә сынаулар кичермәсеннәр. Хәрби хезмәт юлын намус белән үткән, батырлык үрнәкләре күрсәткән райондашларыбызга үзләре исән чагында кадер-хөрмәт күрсәтү бик мөһим әйбер. Чынында бүген бик шатлыклы көн. Үзебезнең Әфганстан Республикасыннан 34 ел вакыт үткәннән соң үзебезнең районда җитәкчеләр булып эшләгән әфганчылар оешмасы җитәкчеләре Рамил белән Ринат табыйга Элмә такта ачтык. Бу инде аларга булган үзебезнең зур хөрмәтебез билгесе. Патриотик яктан да балалар тәрбияләү ягыннан да бик кирәкле чаралар. Чөнки безнең хәзер 1941-45 елда сугышкан бабайларыбыз вафат булып беттеләр. Менә бит политик кемнедер тәрбияләү рухыннан бу бик кирәкле чара инде. Бик рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бу көнне үзләре яшәгән йорт диварларына Элмә такта куелган райондашларыбызның икесе дә мөслим егетләре. Аларның уртак сыйфатлары да шактый. Икесе дә мөслимнең Вахитов урамында күрше дип әйтерлек якынлыкта яшиләр. Икесенең дә әтиләре Бөек Ватан сугышы ветераннары булган, ә үзләре Әфган сугышы ветераннары. Афган геройлары, боевые друзья. Нәрсә дип әйтим? Минем өчен бик тантаналы көн бу. Бик зур рәхмәт мен. Шулай беләсезме? Шулай итеп хөрмәт иткән өчен. Бу бик матур чара. Бу тәрбия буенча да бөтен хактан да. Районыбызның тагын 2 ветеранына хөрмәт күрсәтелде. Әлеге күркәм гамәл кеше кадерен белергә, үзләре исән чакта кадер-хөрмәт күрсәтергә кирәклеген аңлап яшәргә хезмәт итсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.